Анна гына ярдәм сорыйбыз, Анна гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһидлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһидлык бирәм, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйте якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Бүген сүзебез канәгать булу турында булачак. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Кад әфләхә мән әсләм вә рузика кәфәфән вә каннәәһуллаһу бимә әтәһу. Аллаһка буйсынган, җитәрлек ризыгы булган һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан канәгатьлек хисе бирелгән кеше чыннан да уңышка иреште, дип әйтә. Башка бер хәдистә Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи ва сәлләм канәгать булу турында әйтә, Әгәр дә сезнең берәрегез иртән тыныч күңеле белән тәне авырулардан имин хәлдә торса һәм аның бер көнлек ризыгы булса, дөнья аның каршына бөтен байлыклары белән килеп баскан кебек булыр, ди. Ислам дине Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән ризыкка, саулык-сәламәтлеккә, байлыкка, эш урынына канәгать булырга өнди. Нәрсә соң ул канәгать булу? Мөхәммәд ибн Али әт-Тирмизи, рахимаһуллаһ, бу төшенчәгә шундый аңлатма бирә, Канәгать булу ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән ризыкка күңел, күңел, күңелнең риза булуы, ди. Шушы билгеләмәдән чыгып, канәгать булу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, тәкъдир кылган нәрсәсе белән ризалашу. Икәне аңлашыла. Әгәр дә инде кешенең күңелендә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә канәгатьлек хисе булса, ул нинди тормышта яшәвенә карамастан, һәрвакытта бәхетле булачак. Әгәр инде ул Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә канәгать Канәгатьлек булмаса аңарда, канәгатьлек хисе булмаса, ул ничек кенә матур яшәсә дә, аның күңеле тыныч булмаячак. Нинди генә рәхәт тормышта яшәсә дә, аңа үзен, әйтик, бәхетле итеп сизү булмаячак. Пәйгамбәр салләллаһу аләйһи вә сәлләм менә шушы канәгать булу бик зур нигъмәт дип аңлата. Һәм инде бер хәдисендә әйткән, Канәгать булыгыз, чөнки ул, канәгать булу, юкка чыкмый торган хәзинә, дигән. Ягъни канәгать булу ул шундый бер байлык, ул юкка юкка чыкмый торган, бетми торган хәзинә булып тора. Әгәр дә кеше бу сыйфатка ия булса, аның күңеле һәрвакыт тыныч була. Хирыслыкка килсәк, ул бетми торган авыру. Күңел аның аркасында һәрвакытта кайгыра, чөнки ул эчне пошыра. Кеше ул чирдән үлгәч кенә котыла ала. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм бер хәдисендә әйткән, Әз, ләкин тормыш алып бару өчен җитәрлек булган байлык, күп, ләкин Аллаһка гыйбадәт кылудан читләштерүче байлыкка караганда хәерлерәк, дигән. Кешенең күңеле ничек канәгатьлек хисенә ирешә ала? Аллаһ Тәгалә безгә бу турыда Коръәндә хәбәр итә, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Мән гамилә салихән мин зәкәрин әү унсә вә һүә муъминун фәләнухйияннәһү хәятән таййибәһ вә ләнәҗзияннәһүм әҗрәһүм биәхсәни мә кәнү йәгъмәлүн. Кем дә кем, ир кеше булсынмы яки хатын-кызмы, мөэмин хәлендә изге гамәл кылса, без аны хәерле тормышта яшәтәчәкбез һәм кылган гамәлләренә караганда да яхшырак, күп, күбрәк бүләк бирәчәкбез, дип әйтә. Фәләнухйияннәһү хәятән таййибән дигән сүзне, ягъни без аны хәерле тормышта яшәтәчәкбез дигән сүзне Гали ибн Абу Талиб радыяллаһу анһу, тугры хәлифләрнең бер дүртенчесе, шулай дип тәфсир кыла, хәерле тормыш дигән сүз ул канәгать булу дигәнне аңлата дигән. Ягъни бу аятьтән күренгәнчә, канәгать хисе хисенә ирешү өчен ике шарт үтәлергә тиеш. Аның беренчесе, ул мөэмин булу, ягъни Аллаһ Тәгалә иңдергән, Аллаһ Тәгалә хәбәр иткән бөтен нәрсәгә ышану. Икенче шарты, изге гамәл кылу, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына алып баручы гамәлләрне кылу. Әгәр дә Ир кешеме, хатын-кызмы иман китереп, ислам кануннарын үтәп яшәсә, Аллаһ Тәгалә андый кешеләрнең күңеленә шушы канәгатьлек хисен сала. Кешенең күңелендә мондый хис булмаганга күрә, Аның тормышында ул үзенең тормышы белән, тәкъдире белән риза булмый, зарлана һәм инде гөнаһлы юллар белән үзенең теләгән нәрсәләренә омтыла. Мәсәлән, кешенең кредит алуы яки ришвәткә акча бирүе. Бу инде аның менә шушы тормышы белән канәгать булмау сәбәпле эшләнелә. Кешенең утырып йөри торган машинасы булып, тора торган өе булып та, ул инде менә шушы кирәк булмаган кредитларга бата яки ришвәткә акча бирә. Һәм инде бу аның үзенең хәле белән, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр белән канәгать булмавын күрсәтә. Һәм инде ул башка кешеләрнең малларына кызыгып, миндә, миндә дә яхшырак булсын дип, инде ул менә шушы кешеләр сыман булсын дип, шушы нәрсәгә омтыла. Ә инде Андый кешеләргә карата Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Әгәр дә адәм баласының ике үзән байлыгы булса, ул өченчесен теләр иде, ди. Шуңа күрә адәм баласының карнын балчыктан башка бер нәрсә дә тутыра алмый, дигән. Аллаһ Тәгалә канәгатьсезлектән тәүбә итүченең тәүбәсен кабул итә, дигән. Ягъни, кеше канәгать булса гына, ул инде бәхетле була, аның күңеле тыныч була. Әгәр инде канәгать булмаса, ул нинди генә байлыклары булсын, ул аның белән риза булмаячак. Канәгать булырга комачаулый торган сәбәпләр бар. Һәм шуның беренчесе, ул инде үлем һәм кыямәт көне турында фикерләмәү. Икенчесе, дөнья шәһвәтләре, шәһвәтләренә чуму. Өченче сәбәп, рөхсәт ителгән гамәлләрне чиктән арттырып эшләү. Дүртенче сәбәп, Коръән аятьләрен фикерләмичә уку. Бай кешеләр белән дөнья кууда ярышу. Һәм алтынчы сәбәп, байлык туплауда чикне белмәү. Менә шушы сәбәпләр аркылы кешенең күңелендә шушы канәгатьлек хисе бетә. Әгәр дә кешенең күңелендә канәгатьлек хисе булмаса, ул кешеләр кулында булган нәрсәгә кызыгып, алардан көнләшеп, үзенең гомерен бәхетсез кичерә. Әгәр дә инде кеше, мөселман кеше Аллаһ Тәгалә биргән ризыкка һәрвакытта канәгать булса, ул иң күп шөкер итүчеләрдән булачак. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Әбу Һурәйра радыяллаһу анһугә киңәш биргәндә шундый сүзләрне әйтә, Кун вариан тәкуну әгъбүдән нәс вә кун каниан тәкуну әшкәрән нәс. Әбу Һөрәйрага мөрәҗәгать итеп, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Тәкъвалы бул, кешеләрнең иң иң гыйбадәт кылучыларыннан булырсың һәм канәгать бул, кешеләрнең иң шөкер итүчеләреннән булырсың, ди. Элекке вакытта шулай дип әйтә торган булганнар, Бөтен фәкыйрьләр дә үле, бары тик канәгать булганнары гына тере, дип. Бишр әл-Хафи дигән галим әйткән, Канәгатьлек, патша һәм ул мөэминнең йөрәгендә яши, ди. Кешеләр арасында шундый бер әйтем бар, Аллаһ Тәгалә биш нәрсәне биш нәрсә белән бәйләгән. Дәрәҗәле булуны үзенә буйсыну белән, түбән булуны, түбән дәрәҗәле булуын гөнаһ кылу белән, ихтирамга лаек булуны төнлә намаз уку белән, хикмәтле булуны ач карын белән, бай булуны канәгать булу белән бәйләгән. Әгәр дә кешенең йөрәгендә канәгатьсезлек чире булса, аңа түбәндәге гамәлләрне эшләү киңәш ителә. Беренчесе, дөньяның вакытлы булуы һәм үлемнең килүе турында ешрак уйлау. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм гафил булмас өчен үлем турында күп итеп искә төшерергә куша. Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әкфиру зикра һазимил ләззат. Ләззәтләрне кисүче, ләззәтләрне җимерүче турында күбрәк искә алыгыз. Ягъни үлемне күбрәк искә алыгыз, дип Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм боера. Һәм шушы үлем турында еш уйланса кеше, бу дөньядагы, әйтик, тормышка алданып, Яшәмәскә ярдәм итә. Ул аңа кешенең кем булуына карамастан, иртәме, соңмы кабергә керәчәген, кабергә күмеләчәген исенә төшерәчәк. Әгәр дә кеше вакыт-вакыт үзенең көннәрдән бер көнен үләчәген исендә тотса, һәрвакыт уйласа, аның шушы дөньяга карашы үзгәрә һәм инде дөнья байлыгы байлыгына аңа аның кызыксынуы бетә. Чөнки үлем аның дөнья ләззәтләренә алданып яшәү теләген юкка чыгара. Һәрвакыт шушы үлемне истә тотса. Икенчесе, тәкъдир, тәкъдиргә кагылышлы аятьләрне һәм хәдисләрне ешрак уку. Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи ва сәлләм бер хәдисендә әйтә, Дөрес, дөреслектә сезнең һәрберегез ана карынында 40 көн орлык тамчысы була, шул кад, шул ук кадәр вакыт оешкан кан була, аннан шуны шул ук вакыт кадәр ит кисәге булып оеша. Аннары аның янына фәрештә килеп җан өрә. Аңа, фәрештәгә, дүрт төрле нәрсәне язырга боерыла, баланың ризыгын, гомер озынлыгын, эшләрен, бәхетле яки бәхетсез булачагын. Ягъни кешенең ризыгы, аңа тиешле булган нәрсәсе, анасының карынында булган вакытта ук билгеле була һәм шунда язылган була. Әгәр кеше шушы нәрсәләрне уйласа, ислә, исенә төшерсә, укыса, ул инде аңа менә шушы канәгатьлек хисен булдырырга ярдәм итә. Өченче нәрсә инде ул, ризык ул кешенең акылы, зирәк, тырыш булуына бәйле булмауны, ә Аллаһ Тәгаләдән икәнен аңлау. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Мә яфтәхиллаһу линнаси мин рахмәтин фәлә мумсикә ләһә, вә мә юмсик фәлә мурсилә ләһу мин бәгъдиһ, вә һүвәл азизул хәким. Әгәр дә Аллаһ кешеләргә үзенең рәхмәтен ачса, беркем дә аны тоткарлый алмый. Әгәр дә ул аны туктатса, беркем дә аны аннан соң җибәрә алмый. Ул, Аллаһ, һәр эштә җиңүче һәм хикмәтле. Әлеге аяттан аңлашылганча, Аллаһ Тәгалә кешеләрнең кешеләргә ризыкны бирә. Үзе теләгән микъдарында гына бөтен кешегә бүлеп бирә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләмәсә, кеше максатка максат итеп куйган байлыкка ирешү мөмкин булмаячак. Чөнки ризыкның күпме булуы Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә аңа туганчы ук билгеләп куйган була. Тагын бер сәбәп, ул инде матди яктан түбәнрәк булган кешеләргә карап гыйбрәт алу. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Үзегездән түбән түбәнрәк булганнарга карагыз, ә үзегездән өстен булганнарга карамагыз, чөнки бу Аллаһның нигъмәтләрен түбәнсетмәс өчен яхшырак, дип әйткән. Әгәр дә кеше Матди яктан үзеннән түбәнрәк кешегә караса, аның күңеле тынычлана һәм ул Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә шөкер итә башлый. Әгәр инде ул үзеннән өстенрәк булган кешеләргә караса, Аның күңелендә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә ризасызлык хисе барлыкка килүе мөмкин. Шуңа күрә дә кешегә үзеннән түбәнрәк дәрәҗәдәге булган кешеләргә карап, инде гыйбрәт алырга кирәк. Һәм әгәр инде кеше менә шушы нәрсәләрне эшләсә, шушы нәрсәләр турында уйласа, аның күңел, аларның күңеленә инде Аллаһ Тәгалә канәгатьлек хисен салачак. Һәм инде ул бу дөньяда бәхетле булып һәм ахирәткә күчкәндә дә Аллаһ Тәгаләдән риза булып, Аллаһ Тәгалә ризалыгына өметләнеп, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, хәләл нәрсәне генә эшләп, канәгать булып бу дөньядан китәчәк. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да шушындый бәндәләрдән канәгать булып, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, чын мөэмин-мөселман булып яшәргә һәм соңгы сулышларыбызда Лә илаһә иллаллаһ, Мөхәммәд Расулуллаһ дип, мөэмин-мөселман булып Аллаһ Тәгаләнең хозурына кайтырга насыйп итсә иде. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръәнил азыйм, вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вәз-зикрил хәким, иннәһү һүәс-сәмиуд-дуа.